Сәлеметсіз. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасяншина. В общеобразовательных учреждениях имеются паспорта дорожной безопасности со схемами безопасного маршрута. Әлбәттә, юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итәләр. Сперва в армию, потом уже дальше учиться, может, в аграрный. Махсус уку йортларында чыгарылышлар дәвам итә. Журналистлар Гала зәйе буенча сәяхәт итә. 4 июльдә иртәнге сәгать 7 тирәсендә Бигәш урамы буенча 133 йорт каршында юл транспорт хәрәкәте була. Toyota автомобилен йөртүче Әминов урамы буенча Бигәш урамы ягыннан Гефәтуллин урамына таба бара. Башлангыч мәгълүматларга караганда ул җәяүлегә өстенлек бирми һәм бәрдерә. 44 яшьлек хатын килон метрон җәяүләр кишү аша юл аркылы чыга торган була. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә алынган яралар белән аны хастаханәгә озаталар. Агымдагы елның 5 ай нәтиҗәләре буенча 42 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 14 кеше һәлак булган һәм 53 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Агымдагы елның 5 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт муниципаль юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясе утырышында фикер алыштылар. Агымдагы елның 5 айында юл транспорт хәрәкәтләре нәтиҗәләре буенча Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Валерий Гиздатуллин чыгыш ясады. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт хәрәкәтләре саны 5 кешегә, яралылар саны 11 кешегә кимәгән. Ә менә һәлак булучылар саны 9 кешегә арткан. Анализ күрсәткәнчә, аварияның кискен артуы тизлекнең хәрәкәт шартларына туры килмәү аркасында килеп чыга. Цель стабилизации ситуации аварийности из-за нарушения скоростного режима, пересмотрена дислокация, выставление передвижных комплексов, фото и видеофиксация с учетом аварийности. Агымдагы елның 5 ай нәтиҗәләре буенча ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан тизлек режимын бозган өчен 341 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Электр самокатларын куллануда да кагыйдә бозу очраклары шактый. 6 ай эчендә Әлмәт районында кузгатылган 91 эшнең 22се прокаттан алынган электросамокатларда ясалган. Безопасность пешеходного перехода, безопасность велосипедной дорожки, любого вообще места, где, так скажем, он не должен стоять, это первостепенно. Поэтому этот вопрос тоже будем, прорабатывать совместно с компаниями. Шулай ук мөһим проблемаларның берсе җәяүле балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре. Бу күпчелеге юлда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү аркасында килеп чыга ди белгечләр. Необходимо продолжить проведение профилактических мероприятий с несовершеннолетними, нарушающими правила дорожного движения. Мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская үз докладында балалар травматизмын киметүгә һәм юлларда куркынычсыз тәртип күнекмәләрен үстерүгә юнәлтелгән профилактик чаралар турында сөйләде. Во всех общеобразовательных учреждениях имеются паспорта дорожной безопасности со схемами безопасного маршрута. Учитывая рекомендации Валерия Мицхатовича, к 1 сентября они будут пересмотрены дополнительно, внесены изменения. Барлык мәктәпләрдә дә даими рәвештә сыйныф сәгатьләре һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү буенча инструктажлар үткәрелә. Ата-аналар өчен дә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча төрле акциялар оештырыла. Комиссия эше нәтиҗәләре буенча карап тикшерелгән мәсьәләләрне хәл итү өчен шәһәр хакимиятының функциональ бүлекчәкләр белгечләренә тиешле йөкләмәләр бирелде. Провести акцию на нерегулируемых пешеходных переходах, организовать работы по привлечению родительских комитетов и патрулировать мероприятия правительственного характера. Әлмәттә яшәүче бер ханым киленен коткару өчен мошенникларга 500 мең сум акча биргән. Зыян күрүченең үй телефонына шалтыраталар. Шалтыратучы үзен килене дип әйтә елый һәм кешегә зыян салуын хәбәр итә. Янәсе светофорның тыю сигналына юл аша чыкканда машина йөртүче аны бәрдермәс өчен рульне борып күвәткә ача һәм җәрәхәт ала. Риваят буенча авыр хәлдәге шофер давалауга ашыгыч рәвештә 800 мең сум һәм урын җир кирәк-яраклары таләп итә. Дулкынланган ханым шунда ук акчаны сөлгегә төреп, кирәкле бөтен әйберне пакетка җыеп, акча артыннан килгән кешене көтә башлый. Кичке 6-га кадәр беркем дә шалтыратмый. Күрсәтелгән вакытта аңа шалтыраталар һәм акчаны чыгарырга сорыйлар. Зыян күрүче пакетны курьерга бирә. Шуннан соң улына шалтыратып, киленнең хәлләрен белергә була. Улы белән сөйләшкәч кенә алдаганнарын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Азнакайда чыгарылыш кичәләре дәвам итә. Шундый чара шәһәрнең политехник техникумында да узды. Быел уку йортын 165 студент тәмамлый. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс диләр. Кулларына диплом алган кыз һәм егетләрнең күзләрендә шатлык очкыннары уйный. Араларында Диләрә Гарипова инде укуны тәмамлаганчы ук үз һөнәре буенча эш тапкан. В магазине «Солнышко». Кояш кибетендә эшлим. Шунда ук практиканы да үткән идем. Анда миңа бик тә ярдәм иттеләр. Пока планируется там. Бик тиздән алар төрле оешма предприятиеларга эшкә урнашырлар. Кемдер укуын дәвам итәргә исәпли, ә кемдер хәрби хезмәткә китәргә җыена. Ребята нашла работу. Вот. А так дальше будущее покажет. Планы сейчас
Ну, скорее всего, в армию, а после этого уже работа по специальности. Сперва в армию, потом уже дальше учиться, может, в аграрный, в Казань. Чыгарылыш студентларын котларга укытучылар, әтиәниләр, район җитәкчелеге, Татнефть компаниясе вәкилләре дә килгән иде. Присоединяюсь ко всем тем добрым пожеланиям. Чыгарылыш студентларына әйтелгән барлык җылы теләкләргә дә кушылам. Чыннан да хәерле юллар сезгә, егетләр һәм кызлар. Сез биредә үзләштергән һөнәргә бүгенге көндә илебездә ихтыяҗ зур. Они сегодня востребованы на рынке труда. 165 студент районда ихтыяж булган 8 юнәлеш буенча кулларына һөнәр дипломы алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәр уку йортының горурлыгы кайчандыр биредә укып алган белеменең куанычын күргән карлыгачлары. Физик культура көллиятенең быелгы чыгарылышын котларга кайчандыр биредә укыган, спортта зур уңышка ирешкән 19 ел Америкада яшәп тә туган телендә сөйләшүче кунакта кайткан иде. Физик культура көллиятенең быелгы чыгарылышына кунак булып кайткан Фирая Султанова биредә укуын 1979 елда тәмамлаган. Фирая Султанова җиңел атлетика буенча илебезнең атказанган спорт мастеры. 1986 елдан СССР һәм Россия җыелма командаларының әгъзасы. 1992 елдан халыкара класслы спорт мастеры. Ул 50дән артык җиңел атлетика марафонында катнашкан, Әлмәтдән еракларга тараткан. Шулай да кайчандыр үзе укыган йортта чыгыш ясау дулкынландыргыч булуын яшерми. Укытучыларына хөрмәт әйтеп, рәхмәт әйтеп, минем кебек 43 ел үткәннән соң да кайтып, ашкынып торсыннар иде, йөрәкләре янсыннар иде дип әйтәсе килә. Мең рәхмәт әйтәм техникумга. Физкультураның башланып китте шушы үзебезнең Әлмәттән, Ак шәһәрдән. Чыгышы вакытында Фирая Султанова үзләрен укыткан кешеләргә рәхмәт белдерде. Зур тормышка аяк басучы яшь буынга тәбрикләү сүзләре дә әйтте. Тырыш булырга киңәш бирде. Фирая ханым 20 елга якын Америкада яшәсә дә, гаиләдән килгән тәрбия, мәктәптә бирелгән татар теле онытылырга тиеш түгел дип саный. Онытмыйм, Америкада бер генә дә юк татар халкы. Беркем белән дә татарча сөйләшкәнем юк. Сөйләшсәм шул туганнарым белән шалтыратып сөйләшәмен. Ничек онытасың инде? Онытырга ул күз алдына китерерлек түгел. Инәкәй дип сөйләшәбез без актанышлар. Ничек инде мин актанышка кайтып инәкәй белән әйбәт татарча сөйләшмисең, аңа 87 яшь. Хакым юк. Талантлы кеше һәр яклап та сәләтле була дигән гыйбарә яши халыкта. Төбәгебезнең каләм осталары моны тагын бер катыраслады. Узган елларда масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре бергәләп дала зәе буенча сәяхәт кылды. Әлеге гадәти булмаган очрашу Әлмәт журналистлар берлеге оешканга 55 ел тулу уңаеннан район башлыгы матбугат хезмәте тарафыннан оештырылган иде. Тәвәккәлләгән таш йоткандай халык. Әлмәт сыенып утырган елга буенча байдаркаларда бару каләм осталарыннан тәвәккәллек кенә түгел, физик әзерлек тә сорый. Шуңа күрә елга буйларын үзәктән күрергә теләүчеләр арасында башлыча яшьләр һәм урта буын. Хәер, теләсә инде вакыйганың үзәгендә кайнарга гадәтләнгән журналист халкын беренче кабат байдаркаларга утырту куркыта алмый. Өстәвенә арабызда бу шөгыльне үз итүче каләмдәшләребез булганда. Карап торышка басынга тоелган дала зәе чынлыкта ул кадәр үк гади түгел. Яр буена сыенып үскән тал тирәк асларыннан ятып диярлек узу өстенә елга аркылы яткан агачлар белән көрәшергә, әледән-әле очрап торган нефть торбаларын туры мәгънәсендә атлап чыгарга туры килде. Бурыны урыны белән солмак, кайбер урыннарда тизрәк ага торган дала зәенең гомуми озынлыгы 219 км тәшкил итә. Ул бөкелмә Бәләбәй калкулыгында башланып ага һәм Камага куя. 1978 елдан дала зәе Татарстанда төбәк әһәмиятендәге табигать һәйкәле булып санала. Каләмдәшләребез белән узган ара якынча 7 км тәшкил итте. Аны узу өчен 4 сәгатьтән артык вакыт үтте. Хис кичерешләргә, маҗараларга бай булган елга сәяхәте Тихоновка бистәсендә башланып, беренче поселок районында тәмамланды. Биредә район башлыгы матбугат хезмәте районыбызның экология һәм төзекләндерү департаменты коллективы белән учакта тәмле ризыклар пешереп каршы алды. Әлмәт журналистларын майда узган матбугат көне һәм декабрьдә булачак журналистлар оешмасының 55 еллык юбилей уңаеннан район башлыгы Тимур Нугманов котлады. Ул калабызның мәгълүмати кырын булдыручы зур командага уңышлар теләде. Масса күләм мәгълүмат чаралары үсешенә зур урыш керткән каләмдәшләребезгә рәхмәт хатлары тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында Луч телекомпаниясе директоры Вячеслав Муравцев, баш лучший вечер тапшыруы шеф редакторы Светлана Антонова, операторыбыз Айдар Кабиров та бар иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсән, һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.
Җитәчәк.